MTV. İсәнмісіз. Татар dünyasында сабан тойлар гірле. Күрешәбіз, аралашабыз, жырлыйбыз, бейбіз. Һәм шушы бәйрәм шауқымында медицина көне икәнен дә онытып җибәрмик. Бүген сүзебез табиб күрүгә елаучы, уколдан качып йөрүче җырчылар турында булыр. Бу музыкаль кайма хит парады сезнең белән мин Назлы Гөлсөнгатова. Бүген орттан беренче Артур Салихов. Егетнең табиблар белән бәйле маҗаралары күп. Хәтерләсәгез, мәктәптә тикшеренер өчен аерым бер көн билгелиләр иде. Календарьның кызыл көне килеп җитә, Артурлар кабинетында бер юлы 2-3 парта бушап кала. Артур берничә дустын ияртеп, бу көнне мәктәпкә генә килеп тормый. Кайда качкан, кайда йөргән билгесез. Иң мөһиме, аның 32 теше дә урынында, ә без исә кеше тешен санамыйбыз, җыр тыңлыйбыз. Артур Салихов. Şəşkələrdən dik birsin, kübbələk sayıla bala. Sayıla balğan nazlı şəşkəm, birdən verməsin mina. Leyla, Leyla, Leyla gül, bəxtlisin gül. Yüreğimə kilib kirgən, sin gənə ul birdən bir. Leyla, Leyla, Leyla gül, bəxtlisin gül. Yüreğimə kilib kirgən, sin gənə ul birdən bir. Saylab alğan nazlı şəşkəm, sulla күрмә qırıma. Мәхәббәт суларын сибеп, төрөрмөн тормышыңда. Лейла, Лейла, Лейла гөл, бәхетлимсин гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Лейла, Лейла, Лейла гөл, бәхетлимсин гөл. Yüreğime kilip kirgen, sin gene ul birden bir. Dalgın jiller taraftalar, kağılıp şəşlərini. Күңелемнән бары телим, бәхетле яшәвеңне. Лейла, Лейла, Лейла гөл, бәхетлимсин гөл. Йөрәгемә килеп кергән, син генә ул бердән бер. Лейла, Лейла, Лейла гөл, бәхетлимсин гөл. Yüreğime kilip kirgen, sin gene ul birden bir. Yüreğime kilip kirgen, sin gene ul birden bir. Илнара Ганиеваның беренче ярдәме гел янәшәсендә йөри. Тормыш иптәше Рушан табиб булып эшли икән. Хирург, травматолог, ортопед өстәвенә психолог. Эш кенәгәсендә соңгысы язылмаса да, ул Илнарага рухи яктан ярдәм итә. Кирәк вакытта тынычландыра, юата, ә кайчак киресенчә дәртләндереп, үсендереп җибәрә. Үзеңнең мондый табибың булганда, ничек инде башка табиблардан куркасың ди Илнара Ганиева. Ул бүген 14нче урында.
Sevgenlerine gülmeyiz biz, hislerinden tapta ütebiz. Boş hıyallar bilen isirlenip bu tırmıştan nidir kütebiz. Sevgen barlar birge yaşasınlar, balkısınlar tırmış kөгünde. Sevgenlerine merhametli bulayık, sevgenlerinin belik kaderin. Sevgenlerine yüksüp yol hakkında üşenmesin üşün bağırın, bağırın. Sevgenlerinin gülgen işke kılı, ülkelet jingel ağlarını. Yaratkanlar mehabetti bilen, yarattık biz sevgen yarlarını. Yanlış bulsa gına sevgen yarlar, gözlerinden sevdiği eller. Sevgenlerine merhametli bulayık, sevgenlerinin belik kaderin. Sevgenlerine yüksüp yol hakkında üşenmesin üşün bağırın, bağırın. Sevgenlerine merhametli bulayık, sevgenlerinin belik kaderin. Sevgenlerine yüksüp yol hakkında üşenmesin üşün bağırın, bağırın. Радик белән Айрат зирәк егетләрдән. Айрат табиблардан гомумән бер кайчанда курыкмаган. Ә менә Радик чын хәйләкәр татар. Хәзер сөйлим. Бу хәле балалар бакчасында була. Укол ясар алдыннан балаларны тынычландырырга диеп конфет өләшәләр. Радик чиратырып конфетны алган, күз йомганчы юк иткәндә чыгып качкан. Соңрак әлбәттә инде Радикның юк икәнлеген ачыклаганнар, усал апасы йокыдан уятып, малайга иң зур уколны кадаган. Уколлар яратмаучы диджей Радик һәм курку белмәс Айрат Сафин бүген 13-нче урында. Үсіп жеткен яра, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстәләр кырылған, дос туганнар жиыла. Бір-біріне сірлі көзләре, нұрдай балқы yüzләре. Күңелләрін жилкіні дірі, әші сүзләре. Үстімәсін парының бірге бұлсынlar. Екі йөрәк, екі яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатланып ұштылар. Екі йөрәк, екі яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатланып ұштылар. Yüzükler var edin. Sıkkan edin. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше
Соңгы 20 елда танкта яшәмәсәгез, Зәйнәп Фәрхетдинова исеме сезгә яхшы таныш. Татар эстрадасының йөзлек кашы титулын йөртүче җырчыбыз бу атнада 12нче урында. Мин сине сөйгәнмен күптәннән диеп җырлар ул безгә. Без дә Зәйнәп ханымны караучыларны көттөрмәскә булдык. Бергәләшеп аның клибын карыйк. Күргән чакта сине тәүге тапкыр мин аңлаган идем барында. Сине көткәнлеген йөрәгемне сыкрап янып типкән чагында. Ә мин сине һәр чак белә идем. Төшләремдән икән күргәннән. Төннәремдә балкыр йолдыз идең. Мин сине сөйгәнмен күптәннән. Ә мин сине һәр чак белә идем. Төшләремдән икән күргәннән. Төннәремдә балкыр йолдыз идең. Мин сине сөйгәнмен күптәннән. Күпме җырлар башкарылган инде, тормышыма кинәт кердең ди. Көтмәгәндә әллә кайдан килеп, яулап алдың күңел күргәнди. Чәчкәне табиб вазифасында күз алдына китерә аласызмы? Тырышып карагыз әле. Җырчы кем буласың дигән сорауга гел табиб дип җавап кайтарган. Күп еллар медицина өлкәсендә эшләячәкмен дип уйлап йөргән. Биология, химия фәннәрен бирелеп укыган. Тик укуны бетергәч, күпчелек дус кызлары сыман табиб юлыннан китмәгән. Музыка галактикасына эләгеп, соль минорлар планетасына кереп киткән. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, моң-зары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен. Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Шихалларыгыз Казан! Музыкаль коймакның унлыгына да килеп тукталдык. Бу урында безне Ландыш Нигъмәтҗанова каршы ала. Ландыш табиблары янына свита белән йөри.
3 баласын bir yo'la tekshirtirga olib bora. Üçüsünün birisi de tabip yanına aşkınıp durmay. Birisi seyirsine, ikincisi kirilene, üçüncüsü yıllayık başlayken. Lekin Landa şimdi bu ülkede tecrübe toplagan. Balalarını jaylap, aldap, tez aradağına bütün spesialistlarga alıp kirip çığa eken. Татар музыкаль телевидениесі. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Хит парадны Илдар Әхмәтов белән дәвам итәбез. Илдар Әхмәтов бала вакытта кемнән курыкканын да, табибларга йөргәнен дә хәтерләми. Велосипедтан егылып җир белән үбешкән, йөгереп барган җирдән шыпылдатып асфальтка егылган, киемнәре пычранып, тезләре канап беткән. Өстендә козгыннар очып йөри башласа да, бер кайчан да кайтып еламаган. Бар ярадан иң яхшы дәва бака яфрагы. Илдар аны авырттырган җиренә куйган да, кабат уйнарга йөгергән. Йокылларга жыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган,
İkimizge jitken yorgan jitmi bir üzüme de. Ey rahat bulgan iken o, yanımda sen bulganda, tenim tugeliş bir көңіл, жылыталмый urganda. Tenim tugeliş bir көңіл, жылыталмый urganda. Яраланган ике аккыш. Бу хисле җырны башкаручы җырчы Иркә 8нче урында. Иркә авылда туып үскән кыз, шуңа сырхауханәләргә йөргәнен хәтерләмиде. Сөт тешен алырга барганы гына исендә. Әтисе майланып беткән тракторына утыртып, Иркәне табиб янына илткән. Бина янәшәдә генә арасы нибары 250 метр чамасы. Ул вакытта әтинең шылбыр тәгәрмәчле тракторына утыру үзе зур бер дәрәҗә иде ди. Бүген вертолетка утыруга тиң. Иркә шулай ди балачак хатирәләре турында сөйләде, ә хәзер без аны тыңлыйк. Син дә яшәгәнсең яратмыйча, мин дә яшәгәнмен сөймичә. Китәр идек микән бу дөньядан, мәхәббәт барлыгын белмичә. Без бергә дә инде була алмабыз, аерымда була алмабыз. Яраланган ике аккыш булып, язмыш ярларында калганбыз. Яратмаган белән яшәү газап, үкенечле үткән һәр көнем. Парлы яшәүләрдә тыялмаган, бәхетләрдә яшим мин бүген. Син дә яшәгәнсең яратмыйча, мин дә яшәгәнмен сөймичә. Китәр идек микән бу дөньядан, мәхәббәт барлыгын белмичә. Без бергә дә инде була алмабыз, аерымда була алмабыз. Яраланган ике аккыш булып, язмыш ярларында калганбыз. Яраланган ике аккыш булып, язмыш ярларында калганбыз. Язмыш ярларында калганбыз. Хит парадның 7нче позициясына Рамил Айметдинов урнашкан. Рамил Айметдиновка медицина өлкәсе чит түгел. Җырчы егетнең әнисе массажист булып эшли. Егет кичкенәдән аның белән процедураларга йөргән, әнисенең эшләгәнен читтән генә күзәтеп торган. Рамил үзе дә оста итеп массаж ясый икән. Кемдә тәҗрибәләр үткәреп камилләшкәндер, безгә билгесез. Тик әлеге егетнең йөрәге сайлаган даими клиенты юк. Хит парадны җырчы, музыкант өстәвенә массажист егет дәвам итә. Рамил Айметдиновны карыйбыз. Казанкулар! Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәң, ник качасың болытка. Дигәнсең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә. Ай canım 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 күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай canım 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 үземә бу син үзең.
sehrli Sanoqsız sirleri Yetmesine elleksem Hoy kıtılı ikili Kütem senin yazmende Yüreğim tibik dibe Şıgaya balıklardan Nur sibe bar jirgede Jeygi Şayan klibi bilen 6-cı orunda bizni Alina Ahmedshini qarşı alam. Alina Ahmedshining eng qo'rqinch tushine qon aluvchi tabiblar kira. Bolashaqda qon beriga kelganda qizning buğunlari qaltirib, yuzi og'ara. TikTok'da Alina o'zini qo'l tediriga oshiqmaydi. Shirati yetib kabinet yonina bosulari bula sholt yugurib uram eshigi ortidan qocha. Anisi qizni izlab, qo'lidan suyrab derlik shiratsiz kiritib o'tirdi. Bu kurashalik ko'p yillar davom etdi. O'satishgachgina Alina Ahmedshini o'zining qo'rquvidan qutula ola ekan. Yozlar жетсе olmag'ashim terine o'xshashakka Yozlar жетсе olmag'ashim terine o'xshashakka O'rtaq suyu ilsin bizni baxtli kelashakka O'rtaq suyu ilsin bizni baxtli kelashakka olmasa olmasala olmalari balg'ana olmasa olmasala olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana olmasa olmasala olmalari balg'ana olmasa olmasala olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim jonim yonlarimda qolg'ana Bit ishlaring olsa sening olma kebek gerek Bit ishlaring olsa sening olma kebek gerek Yuragime oshib kirding bo'lding malak kubelek Yuragime oshib kirding bo'lding malak kubelek olmasa olmasala olmalari balg'ana olmasa olmasala olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim jonim yonlarimda qolg'ana Seni kötüp bağırkayım kerirmen kızlarıma Seni kötüp bağırkayım kerirmen kızlarıma Suyu utları qabızdın sen benim yüreğimde Suyu utların qabızdın sen benim yüreğimde olmasa olmasala olmaları balg'ana olmasa olmasala olmaları balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Muzikal qoymoqni olg'a taба davom etamiz. Elmira Nag'imova kichkinadan qizlar bilan tabibli o'ynab o'sgan. Bu o'yinda u gel tabib rolini boshqargan, nani og'riqlarni qabul etgan, zorlarini tinglagan, vitaminlar yozib bergan. Aligi hunar Elmiraga bigishi. Show biznesning yoqti o'tlari asir etmasa, u bugunda oq xalatdan yurar edi. Eng muhimi ishida qong'ina bo'lmasin. Olaysa Elmiraning o'zine yordam kerak bo'lar. Qon ko'ru bilan Elmira o'ng'in yo'qotib yig'ila ekan. Var tuğdu kızımız Ey Xudayım bağırlarım üçün Min rahmet sina uqibız Min rahmet sina uqibız Yaratabız sizni sabıylarım Bağırlarının tatlı jemişleri Günde sizge günde dua kılam bulğız siz Barı bəxtli Sizge günde dua kılam bulğız siz barı bəxtli Oğlum kızım bəxt günlərimsiz Yemişimdə siz var suyunan Kileşikdə olu türegimsiz Qoşaq jayib sizge min Qo'shiq jayib sizga men kelem Yaratabız sizni sobaylarim Bag'rilarining tatli jemishlari Kunda sizga kunda duo qilam bo'lg'is siz bari baxtli Kunda sizga kunda duo qilam bo'lg'is siz bari baxtli
Бәйрәм уңайыннан біз бүгін медиклар турында сөйләшәбез. Айгөл Рәхимова инде зур кыз, табибларны тыныч кабул итә. Ә менә берничә ел артка әйләнеп кайтсак, бәләкәй вакытында Айгөлнең мәктәпләренә манту ясаучы апа килеп йөргән. Аны күрү белән кызның өннәре алынган. Ә берсендә укол ясар вакыт җиткәч, Айгөл аны кулыннан ук тешләп алган. Табибның реакциясе нинди булгандыр, безгә билгесез. Үзебезгә уйлап бетергә кала. Тарихның дәвамы бүгенге көнгәчә билгеле түгел. Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар диеп күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, ayrılganlar canlı özgeli. Şun mehabbet kile tek bir tapkır, vakıtlarının beri kaderin. Yaratkanlar aytsin suyu sözün, min yaratam sine kaderli. Şit bakşadan güller özlemi. Yaratkanlar harşak birge bulsun, ayrılganlar canlı özgeli. Эльмира Сулейманова үз өчен түгел, балалары дип янып киеп йөри. Мәсәлән, 3 яшьлек Артемның әле теш табибы урындыгында булганы юк. Уйнаганда әйбәтләп кенә алдагы 2 тешен бәреп төшергән, калганнарын хәзер алдыртырга кирәк. Авызын ачмас дип куркам, сугышка әзерләнгән сыман әзерләнәбез ди Эльмира. Гаиләдә Артемга әйбәт апа янына барабыз дип аңлаталар, авызын ачтырып карыйлар, хәтта күзгә каршына бастырып репетиция ясаталар икән. Yazmış bizini ayrası bulgaç, nigesin, nige biz kavuşkan. Ellesin, ellenin, elleyik bizde mehabbet yolunda araşkan. Ekşi yazmış bizini ayrası bulgaç, nigesin, nige biz kavuşkan. Ellemin elleyik bizde mehabbet yolunda araşkan. Ekşi yazmış bizini ayrası bulgaç, nigesin, nige biz kavuşkan. Ellesin, ellemin elleyik bizde mehabbet yolunda araşkan. Ekşi yazmış bizini ayrası bulgaç, nigesin, nige biz kavuşkan. Ekşi yazmış bizini ayrası bulgaç, nigesin, nige biz kavuşkan. Nigesin, nige biz kavuşkan. Динара Рәхимова менә абсолют лидерлыкка килеп җитәчәк. Ә әлегә аны 2нче урында сәламли торыйк. Җырчы кызны бала чакта берничә тапкыр эт тешләгән икән.
Башкасы гаҗәпләндерә. Динара гел икенче кеше урынына туры килгән. Берсендә алдан баручы дус кызы кроссовки бавыз үтелеп кинәт туктаган. Чаттан очып чыккан эт Динараны тешләп алган. Ә берсендә сеңлесе эт кулагын тарткан. Һәм шунда да җанвар аны түгел, ә Динарага ташланырга булган. Динара турында сөйләштек, инде хәзер үзен тыңлыйк. Икенче позиция. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, сынарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә Матурлык, гадилек, моң симбиозы бу сүзләр Гүзәл Уразова турында. Нәкъ шушы сыйфатлары һәм сезнең тавышларыгыз аны бирегә китерде. Ул атнаның төп лидеры. Хәзер сүзне үзенә биреп, йөрәгемнең ачкычлары җырын тыңлап, клиптагы образларны санарга гына кала. Башлыйк. Tapmay, tallarga uyaqırmay, мәхәббәт улы кабынырга, рөхсәтә сораптырмай. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне, көннәремне сөю назына кердең. Каян таптың ачкычларын, йөрәгемнең түренә. Ике бергә төшеник без мәхәббәтнең серенә. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне, көннәремне сөю назына кердең. Йөрәкләрне татарча көйләргә җилкендереп алдык. Тагын бер кат медицинага кагылышы булган кешеләрне бәйрәм белән котлыйбыз. Матур булыйк, сәламәт яшик. Сезнең белән Назлы Гөлсен Гатова булды. Бу музыкаль каймак хит парады иде. Саулыгыз.